Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala алихи ва сахбихи. Небольшой комментарий к вашей фразе касательно того, что вот сейчас только сказали, что хорошо, что в конце получили религиозное образование. Вот я бы хотел сказать, что высказать то, что именно в начале нужно получить религиозное образование. К сожалению, в наших реалиях это тяжело выполнить, потому что у нас дети заняты школой, до школы еще детсадом, школой заняты, и квалифицированное религиозное образование получить, чтобы они вот должны прийти в медресе и уже отдаться медресе. А это готовы сделать немногие, поэтому наша страдает и религиозно-образовательная система, и народ страдает от нехватки религиозного образования. Да, здесь я имел в виду, да. Да, но я сейчас договорю. Почему именно в юном возрасте нужно дать религиозное образование? В идеале, я уже понимаю, в идеале. Потому что вот слушая уже из своей практики, слушая, например, докторов или других каких-то исследователей, которые после получения какой-то профессии изучали религию, но они накладывают религию на свое уже сложившееся мировоззрение. И таким образом они подгоняют под свои ориентиры религиозные постулаты. А должно быть наоборот. Человек берет основу, религию, как за основу Аллах Та'аля берген сөз. И она уже накладывает вот эти вот дуньявые феннерные, нерелигиозные знания. И вот уже складывается другая картина. Есть такое, да, вот полностью согласен с вами. Хотя есть и другое, Рустам Хазрят из физиков тоже пришел. Да, но мы говорим о том, что в идеале должно быть. Как бы в частности, может быть и наоборот получиться. В частности, например, какой-то Урус Судан поступал. Мен укыгандарны күрүп искән кеше. Ну, шул әби бабай тәрбиясендә. Шуннан да сәдә эләкте ул, шуннан калган. Менә шул тәрбия мәсьәләсе турында минем чыгышымда була инде. Ну, сезнең менә бу шундый дискуссия бигрәк кызыгый ул. Ну, инде ул теге. Ярар, рәхмәт. Остаться просто незамеченным. Безнең Акмашит мәдрәсәсе бит инде шушы бәйрәмебезне түгел, ул безнең күпмедер вакытка эшчәнлегебезнең нәтиҗәсе дә булып тора. Без инде аны анализлабыз төрле яктан, һәм менә минем анализым инде ул шушы Акмашит мәчет мәдрәсәсендә, чөнки ул мәдрәсә генә түгел, ул мәчет тә, ул мәдрәсә дә бер юлы. Шул вакытта ул ике төрле әйбер, мәдрәсә аерым, мәчет аерым. Шул вакытта ул бер төрле әйбер, мәчет мәдрәсә белән бергә яши. Һәм монда инде төрле яклап җәмгыятькә тәрбия бирү ысуллары кулланыла. Без инде аларны бераз карап үтәрбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бурын заманнардан мәчетләр, Рашид Аңлаш, поверните, чтобы недолго запомнить. Бурын заманнардан мәчетләр һәм мәдрәсәләр татар халкында җәмгыятьне тәрбияләү шишмәләре булып торганнар. Халык үзенең дини ихтыяҗлары белән имамнарга, мәдрәсә мугаллимнәренә мөрәҗәгать иткән. Мәчет мәдрәсәләр мусульман халкының рухи азык алу урыннары булып хезмәт иткән. Үз чиратында Акмашит мәчет мәдрәсәсе дә Кама аръягы төбәгендә шул эшне башкаручы үзек булып тора. Акмашит мәчет мәдрәсәсе Кама аръягы төбәгендә имамнар, мугаллимнәр әзерли.
Әлеге уку йортында укып чыккан имамнар, муалlimler алган белемнәре белән халыкны магазлап, аңа рухи әхлакый тәрбия бирә, кешеләр рухи азык эзләп, мәчетләргә мөрәҗәгать итә. 30 ел эшчәнлеге дәверендә Тәнзилә һәм Акмәчет мәдрәсәләрендә меңнәгән шәкерт гыйлем алган. Әлеге вакытта биредә көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре эшли. Мәдрәсәдә укып чыгучылар өмметебезнең белемсезлек караңгылыгыннан дин һәм мәгърифәт яктылыгына кайтаручы нур булып торалар. Елдагы укып чыгучылар җыелышларында алар мәдрәсәдә уку вакытларын сагынып искә алалар. Кайчан гына үзләре шәкерт булып йөргән егетләр һәм кызлар инде ата-аналар булып, үз балаларын мәдрәсәгә җитәкләп алып киләләр. Алар төзегән дини гаиләләр халык арасында дөрес юлны күрсәтүче, нур сибүче йолдызлар кебек. Менә әлеге Марат Хәзрәт Мардан чыгыш ясады бит. Аның да җәмәгате безнең мәдрәсә, Тәнзилә мәдрәсәсен битергән кайчаннар. Ул да бәйләнеше бар безнең мәдрәсәгә. Шул яктан да дип әйтәбез. Шул вакытта менә Кукмарада да хәзрәтләрнең абыстайлары бар. Безнең мәдрәсә битергән абыстайлар бар. Хәзер аларның балалары да безнең мәдрәсәдә укыйлар. Беренче чиратта Акмәчет мәчет мәдрәсәсе көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләрендә уртак һөнәри белем биреп, имамнарны, дин муалlimләрен әзерли. Мәдрәсәбезне укып чыкканнарны Татарстан Республикасы районнарында һәм Рәсәйнең башка регионнарында мөхтәсибләр, имамнар, дин укытучылары итеп күрергә була. Күп кенә укып чыккан егетләр дини укуларын Казан һәм Уфа шәһәрләрендәге Рәсәй ислам институтларында дәвам итәләр. Акмәчет мәдрәсәсендә югары дини һәм дөньяви белемле остазлар укыта. Шул вакытта Иордания дәүләтеннән Габдурразак Ас-Саади, Мисыр дәүләтеннән Хамдулла Ас-Сафти, Төркия дәүләтеннән Исмаил Төрек оглы кебек дөньякүләм мәшһүр галимнәрне мәдрәсәбезне зиярат кылып, дәрес кызыксындырган сорауларга җавап бирүләре шәкертләрдә дини гыйлем казануга зур этәргеч булып тора. Пользуясь случаем дигәндәй, иртәгә абыстайлар сәгать 8-дә Анвар Ахмед шейх бүген чыгыш ясады бит. Ул бүген кунак кала иншалла. Шуның өчен генә калды. Иртәгә сәгать 8-дә вагыз була. Илдар хәзрәт тәрҗемә итәчәк. Шуңа күрә кирегез, яме сәгать 8-дә ул сәгать ярымда дәрес бирә китәләр алар. Яме. Утканча әйтим. Шул вакытта Иордания дәүләтеннән Габдурразак Ас-Саади, Мисыр дәүләтеннән Хамдулла Ас-Сафти, Төркия дәүләтеннән Исмаил Төрек оглы кебек дөньякүләм мәшһүр галимнәрнең мәдрәсәбезне зиярат кылып, дәрес кызыксындырган сорауларга җавап бирүләре шәкертләрдә дини гыйлем казануга зур этәргеч булып тора. Аллаһ Тәала үзенең калам шәрифендә булай ди: "Җир һәм күкләрне төзелешләрендә, төн белән көннең алмашуларында, кешеләргә кирәк нәрсәләрне күтәреп диңгезләрдә корабларны йөрүендә, күктән яңгыр яудырып Аллаһ Тәаланың үлгән җирне тергезүендә, җир өстендә һәр төрле хайваннарны халык кылуында, җилне һәм җир белән күк арасында болытны йөртүендә, әлбәттә, Аллаһның барлыгына һәм берлегенә иман китерү өчен шиксез ачык дәлилләр бар. Бу аятта Раббыбыз безне дөньяви белемнәр ярдәмендә үзе салган табигать кануннарын өйрәнергә чакыра. Шул исәптән Акмәчет мәдрәсәсе шәкертләрдә интеллектуаль үсешне тәэмин итүдә тырышлык күрсәтә. Шәкертләрне фәнни эзләнүгә этәрү өчен аларны төрле тарихи урыннарга алып бару, музейларга, китапханәләргә, әйтибар кебек үзәкләр белән таныштыру каралган. Без уйлаганча дөньяви белемне дин гыйлеменнән аеру дөрес түгел. Безнең фикер буенча һәрбер татар баласы урта мәдрәсә бетергә тиеш. Шул вакытта мәдрәсә гыйлеме белән генә канәгать булмыйча,
dünyaviy hünərə ие də olsun. Şol vaqtda bizim fikir boyunca kişi turmuşunun bütün ülkelerinde de, ailesinde de, işinde de, birbirisi bilen muamele ettiğinde de terbiyeli, vicdanlı, cevaplı bulur idi. Akbaşı Medresesi'nde uzdurulatılan konferensiyalar, seminarlar da şagirdlerde fenni işgal kızıksını arttıra. Biri de yılda uzdurulatılan cemiyet turmuşunu tutuklandırıda İslam dininin ahimiyeti isimli fenni ameli konferensiya, medrese şagirdleri Yarşanlı şehri hem Tatarstan Respublikası oku yurtları, studentları bilen birlikte katlaşırlar. Bütün Resey hem Tatarstan Respublikası dini oku yurtları arasında, şagirdler arasında uzdurulatılan olimpiyadalarda da katlaşu, okuşlarda oku dersini arttırar. Olimpiyadalarda onlar başka dini oku yurtları şagirdleriyle aralaşıp, İslam cemiyetinde uzara dostluk, tuğanlık münasebetlerinin iyiliği. Oku davrında uzdurulatılan konkurslar, oyunlar, kuğunaşı şaralarda şagirdlerde uzara dostlukni, hürmetini arttıra terbiye usulları bulup durar. O meclisler milli gadetlerini turguzuğa, aile institutuna da dürüst qarashni bulduruğa, akıl sözünü təmin yönelgen. Medresede terbiye bir uşaqlarımızın birden hizmet. Şagirdler iş yoğu vaxtında türlü işgeyirde, şistalıqqa, tertip tutuğa qadetlene, medresede oku davrında alınan hizmet terbiyesi, onlarga aldanı turmuşlarında, harbi hizmet ötegen vaxtlarında da, şahsi turmuşta da buluşkanlığı turunda əliki şagirdler yışqına iske alıp durar. Medresenin izul maksatlarının birisi bilim biro ile birlikte şagirdge ahlaki ruhi terbiye biro. Şu maksattan çıkıp medresede büyük vatan soğuşu veteranı kutlayan ülken kişileri hürmetler şaraları uzdururlar. Onlarga tuğan şirge karata İslam dininin münasebeti turunda aşık dersler uzdururlar. Vaaz ders söylenirler. O şiratı bitirip çıkan yigitlerinin harbi hizmet ötegen vakitteki dereceleri, onlarga karata harbi yetekçilik ihtiramının münasebetleri de medresede bilgen ahlaki ruhi terbiyenin ko'rsatkisi jimişi bulup durar. Nişegine jigit bizden Almiya'ya aldılar medreseden soň. Elhamdülillah Almiya'da da onlarni hürmet eteler. Çünkü tertibini zeken bileler. Atletimiz var. Anda namaz okuganı mümkünlük tabular. Orazan tutuşuları buldu. Şu an göre bu medreseden alıngan terbiye o yanıdan onlarga bir zor fayda getirgenligi turunda özleri söyleyler var. Akbaşit medresesi şagirdlerini terbiyelewde tüm buruşlarının birisi fizik terbiyenin de sanayı. Şagirdler türlü spor oyunlarında da, yarışlarda, spartakiyalarda katlaşar. Güçlü Müslüman Allah Teala'ya süyükleyerek diyen hadisin kısaltmalarında şagirdler özlerinin fizik hallerini yaşattılar. Biride onlaşkan Akbaşit medresesinin kurkem gayreti etip, ustazlarının hem şagirdlerinin birgelep, Kama yolgası boyuna çıkıp, yol itiş şaraların iske alıp giderge bular. Alda etip ötken terbiye şaraları şagirdlerinin gelecekte milletimizni, vatanımızı süyüşü, yukarı ahlaklı kişiler bilen bayıtıcı şahıslar etip terbiyelerge yardım eder deyip ışanamız. Akbaşit medresesinde bağlar bilen işlevge de zor ihtibar verirler. Bizde bağlarga yaşam kurslarında başlangıç dini bölüm biri oluşturulgan. Yaş boğunga ruhi ahlaklı terbiye biri yüzünden yazgı mağışiyat resim konkursu, bağlar yerminkesi, konstruktor jiyo, kıstıbı pişiru, beygesi gibi türlü şaralar, oyunlar oluşturulgan. Dini bilim alığa, Kur'an okuğa eter üçün, bağlar arasında Kur'an oku beygiler uzdurulgan. Yarşanlı şehrinde yılda uzdurulatıran mektepkeşe hem mektep yaşındaki bağlarının Tatarstan Respublikası kulamında Kur'an oku beygesi de Akbaşit medresesinde öte. Yaş boğunda dini hem milli gayretlerine muhabbeti arttırma maksatı bilen Akbaşit medresesinde onlaşkan Tatarlarda İslam mağarifi hem Tatarlarda İslam dini tarihi muzeyleri medrese boyunca ekskursiyalar uyuşturulur.
Yaxşı ballar tərbiyələnsin üçün ныклы ғаилә булдыру zarur. Bugün gündə Татар cəmiyyətində ғаилә institutu zor krizis keçirə. Халыкта ғаилә institutuna qarata tiskəri qarashlar күзәтелә. Күп никахлар таркала. Bu хәлне Кама аръягы төбәге казые булып торган Акмашин мәдрәсәсе ректоры Рустам Хәзрәт Шәйхивәлиевнең алып барган күзәтүе дә дәлилле. Казыга сорау белән мөрәҗәгать иткәннәр күбесе ғаилә мәсьәләләре белән килә. Шуны исәпкә алып, Акмашин мәчет мәдрәсәсе халыкта ғаилә институтына уңай караш тудырырга тырыша. Акмашин мәдрәсәсендә иң яхшы хатын курслары, ғаилә мәсьәләләре буенча түгәрәк өстәлләр, лекциялар оештырыла. Без яшәгән җәмгыять тотрыклы, халык тәрбияле булсын өчен, халыкның үз динен, гореф-гадәтләрен, телен белү тиешле дип саныйбыз. Җәмгыятьтә дини һәм милли гадәтләрне тарату өчен Акмашин мәчет мәдрәсәсендә дөньяви уку йортлары профессорлары, докторлар, укытучылар белән берлектә конференциялар, семинарлар уздырыла. Дөньяви уку йортлары вәкилләре мәдрәсәбездә лекциялар укый. Студентлары исә Акмашиткә экскурсиягә киләләр. Әйтергә кирәк, соңгы берничә елда биредә татар телен өйрәнү курслары да алып барыла. Үз чиратында Акмашин мәдрәсәсе укытучылары дөньяви уку йортларында дәресләр алып бара, семинарларда чыгыш ясый. Мәдрәсәбез вәкилләре Яршал шәһәрендә үткән төрле чараларда катнаша. Остазларыбыз башка районнарга, республикаларга барып, дәресләр бирәләр, вәгазьләр сөйлиләр, халыкка дини, рухи, әхлакый тәрбия бирә торган чаралар уздыралар.